çadırları salırga Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarını Uqutuşum sana bağışlayım Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarını Uqutuşum sana bağışlayım Hizmetinni anlap, olulap hem zorlap Cevabı gel rahmet sizlere Yemli yazlarda da, altın gözlerde de Kullarımda şeşek beyleme Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarımı Uqutuşum sana bağışlayım Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarımı Uqutuşum sana bağışlayım Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarımı Uqutuşum sana bağışlayım Qabatina qaytıb kengəşlərin tutub Uqutuşum seni oğluyum İxlas köngülümdən tuğan jırlarımı Uqutuşum sana bağışlayım İxlas köngülümdən tuğan jırlarımı Uqutuşum sana bağışlayım Uqutuşum sana bağışlayım Uqutuşu, tuğan яқның алтаңнары сезгә Бүләк иткән күңел аклыгын Юлдаш итеп саклagан сез яшьтән Шилтерә баккан шишмә сафлыгын Вождан күзе белән карыйсыз сез Тормыштагы һәрбер мизгелгә Күп мизге гамәл инҗе булып Тормыш юлыгызга сибелгән Рух ныклыгына таянасыз сез Нәкъ мең яшәр имән төслесез Шыр сулышы, ачык тоймлаучы Зыялы һәм затлы кешесез Укытучы, бар гомерне җитәр яктыртырга сез кабызган утның яктысы Нурга күмсен иде гомерегезне Безнең гомернең дә балкышы Минем өчен бик күптәннән таныш зур тырышлык куеп йөрүең Һәр дәрескә керсез иман белән, авыр багаж белән керүең Кемнәр үлчәр синең хәзинәңдә Тулып яткан акыл байлыгын Телим бүген шуны саклар өчен күбрәк булсын иде саулыгың Сезгә юлдаш булып кала бирә зур ихтияр көче, сабырлык Рухыгызның җылы нурын сибә, яшь буынны җылыта алырлык Сезне түбән тотып белем бирү мәктәбе укучылары сәламли. Тапшыруны мин, Файзрахманова Румия һәм мин, Бахманова Фирүзә алып барабыз. Мәктәп ул ямьле, бик күңелле. Һич тә аннан кайтып керәсе килми. Румия, син нишләп хисләргә бирелеп киттең? Фирүзә, кара әле монда, нинди матур хәрефләр белән "И мәктәбем, белем учагы" дип язылган. Әйе шул, Румия. Мәктәп бит ул безнең икенче туган йортыбыз. Кара әле, узган ел безнең укучыларга һәм укытучыларыбызга бигрәк тә күп тырышырга туры килде, әйеме? Нигә алай дисең, Фирүзә? Әй, Румия, узган ел безгә килеп киткән кунакларны саны китсәң, ул ачык дәресләр, кичәләр, тикшерүләр дисеңме? Әйе шул, Фирүзә. Алар безнең мәктәпне ошатканнардыр ахыры. Бигрәк матур шул безнең мәктәбебез.
Әйе, мәктәп яклык һәм шатлык тулы бала-чага утырала. Анда зурлар кире әйләнеп кайта алмый. Ләкин укытучы һәрвакыт шушы утрауда үз урынын таба. Алар өчен мәктәп туган йорт, ә укучылар аларның балалары. 2023 ел Президентыбыз Владимир Владимирович Путин тарафыннан педагог һәм устаз елы дип игълан ителде. Ойзирә Якупова, укытучым. Әни кебек яхшы күңеллесез, кайгыртучан, изге йөрәкле. Бер вакытта да кызганмыйсыз, яхшы сүзне, якты теләкне. Безнең өчен диеп тырышасыз, төпле итеп белем бирәсез. Вакытыгызны бер дә кызганмыйсыз, һәр сорауга җавап бирәсез. Ел саен сез бер кат яшәрәсез. Шул чәчегез һаман артса да, гаилә мәшәкате һәм борчулар кала-ахры өйдә тупса да, чыгармыйсыз борчу кайгыларны. Безнең алда сезгә елмайчан, шуның кадәр түзем сабырлыкны аласыздыр белмим кайлардан. Укытучы булу авыр хезмәт. Моны һәркем юкса аңларлык. Укытучым, синең хезмәтеңә чын алтыннан һәйкәл куярлык. Кеше гомере мәктәп юлы аша моңлы бер җыр булып сузыла. Белем сукмакларын яра-яра киләчәккә юлы сызыла. Тормыш дигән олы юллар буйлап, адаштырмый бару өчен әйдәп, акыл, әхлак, белем нигезләрен барысын туплап бирә мәктәп. Мәктәбебез белем учагыбыз. Җир йөзендә синдәй табылмый. Тәүге аяк баскан расыйны кыңгыравын чынлап каршылый. Мәктәбебездә 51 бала белем ала. Аларга 16 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Укытучыларыбыз һәр кайсы үз эшенең остасы, эшләрен теләп башкаралар. Укытучы биргән белем аша бәя бирә шәкерт барсына. Кеше җаны шулай формалаша, кеше аңа шунда ачыла. Шулай карап шуны аңлый алсын, бәяләсен иде ил сине. Тарих үзе баш хәрефтән язсын, укытучы дигән исемне. Быел укытучы елы буларак бездә нинди чаралар үтте соң? Ел башында укытучыларыбыз Укытучылар кыздыра исемле тамчы шоу уенында осталыкларын сынадылар. Октябрь айында хезмәт юллары Түбән Чүцү мәктәбе белән бәйле укытучылар мәктәп директорларын җыеп бик матур кичә уздырылды. Безнең укучыларыбыз да бер кайчан, бер каяда сынатмыйлар. Чын татар егетләре һәм кызлары.
Мәктәбебез якты, жылы, матур. Без анда тырышып белем алабыз. Ярышларда катнашып, призлы урыннар яулыйбыз. Ә хәзер әйдәгез сүзне мәктәбебез директоры Ахметшин Илнур Ирек улына тапшырабыз. Укучыларыбыз узган уку елында фән олимпиадаларына катнашып, район турында 9 сыйныф укучысы Файзрахманова Камилә татар әдәбиятыннан 1-нче урын, 6 сыйныф укучысы Файзрахманова Румия татар теленнән 2-нче урын, 5-нче сыйныф укучысы Камалова Камилә татар теленнән 3-нче урын, рус теленнән, рус әдәбиятыннан татар теле, татар әдәбиятыннан Бахманова Фируза, укытучылары Мусина Әлфия, Зәйнуллина Гөлинә призлы урыннарга республика күләмендә призлы урыннарга лаек булдылар. Бу уку елында да олимпиадалар башланып китте. Укучыларга күп зур уңышлар телибез. Әйе, укучыларыбыз безнең район республика күләмендә узган конкурсларда, конференцияләрендә катнашып призлы урыннарга ия булалар. Мәктәбебездә китапханә эшләп килә. Анда күп төрле газета, журнал килә. Үзебездә булмаган китапларны югары шутлы китапханәсеннән сорап алабыз. Укучыларыбыз матур әдәбият белән бик кызыксыналар. Тәнәфесләрдә дә укучыларыбыз үз күңелләренә хуш килгән шигырьләр таба алалар. Бәйрәмнәр. Һәр бәйрәм үзенчә матур, кызыклы уза. Белем бәйрәме, укытучылар көне, яңа ел, ватанны саклаучылар көне, көзге бал. Тиздән әниләр бәйрәме җитә. Әниләребезне матур бәйрәм белән котлыйбыз. Сәламәтлек, гаилә бәхете телибез. Song
Сезгә карап сокланабыз һәрчак, күңелләрдә туа горурлык. Рәхмәт сезгә, әле ярыйсыз бар, безгә үрнәк булып торырлык. Укытучыларга авыр һәм мактаулы эшләрендә уңышлар, гаилә бәхете, сәламәтлек, әлбәттә инде тырыш, акыллы укучылар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без Түбән Чите төп мәктәбе укучылары сезнең белән саулашабыз. Сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.